Сәлам дуслар, мен бүгін сірлі дүнияда милли китапханада. Һәм сезнең игътибарыгызга мен бүгін үземнең иң яраткан китапларымның берсен Әмирхан Енекинең Матурлы китабын тәкъдим итәсем килә. Ничәнче сыйныфта икәнен түгел хәтерләмим, ләкин һәр вакыттагыча безгә җәйге каникулларга киткәндә шушы каникулларда укырга тиешле зур китаплар исемлеген бирделәр. Әлбәттә инде бер генә укучы да бу китапларның берсенә дә орынмый. Миндә дә шулай булды. Ике атна кала искә төшә әлеге исемлек. Шушы исемлектә беренче кулыма алган китап минем булды Әмирхан Енекинең Матурлык китабы. Әлбәттә инде бу китапка тотынганда, бу китапны ачканда мин ниндидер өметләр багламаган идем, бары тик аны укып чыгып, нәрсәдер истә калдырып, әдәбият дәресендә тиз генә сөйләп, кытылып үземә бер галочка алырга иде исә. Әмма ләкин әлеге китапның беренче эш битүен укуга мин серле, мөгъҗизалы, рәхәт Әмирхан Енеки дөньясына чумдым. Әмирхан Енекидә миңа нәрсә ошый? Беренчедән, әлбәттә, аның теле, язу теле. Татар әдәбиятының нидер матур үрнәкләре бик күп. Мөхәммәд Мәгъдиев, Гомәр Баширов, Галимҗан Ибраһимов, Гаяз Исхакый, ләкин менә Әмирхан Енеки шушы улпатлар арасында үзенең бер аерым урын алып тора. Һәм безнең халык язучысы Тукай премиясе лауреаты һичшиксез һәрбер әсәре белән укучының күңелен җәлеп итә ала. Йомшак кына җәйге җил исә. Дала буйлап кылганнар йөгерә. Кылганнар йөгерә. Ифәк шукларын еш кына селкеп, акрын гына кыштырдап, бик тырышып һәм бик кабаланып йөгерә кебек алар. Колын буйлап уйнаклап, шул кылганнар арасыннан шабасы да шабасы килә. Дала буш, дала киң, җир җылыкай, шаян җилкәй биттән сөя. Рәхәт. Һей, рәхәт тә соң. Һәм яман соң. Әмирхан Енекинең әйтелмәгән васыят повесте нәкъ шушы юллар белән башлана һәм инде аңлагансыздыр, Әмирхан Енекинең тасвирлау сәләте, табигатьне, тирәлекне кагазга төшерү сәләте иң югары урында. Чөнки Әмирхан Енекине беренче чиратта мин хөрмәт итәм, нәкъ үзенә генә хас булган стиле өчен, җанлылык өчен. Кемнәргә тәкъдим итәм соң мин Әмирхан Енекинең әлеге җыентыгын? Беренче чиратта үзенең туган авылы, дәүәтисе белән элемтәсен югалткан шәһәр баласына. Чөнки нәкъ Әмирхан Енекинең әсәрләре аша тагы бер кат әлеге изге төшенчәләрнең хаклыгы, аларның һәрбер кеше өчен мөһимлеге чагыла. Әмирхан Енекинең әйтелмәгән васыят, кем җырлады, матурлык әсәрләре һәрбер укучыда, һәрбер китап сөючедә уятачак бары тик матур хисләр. Рәхим итегез, Әмирхан Енеки, Матурлык.